Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга язучы Әхәт Гафар хикәяләрен тәкъдим итәбез. Аларны Татарстанның халык артисты Илдус Әхмәтҗан укый. Җирләгәч. Гомерем буена үләсем килә дип яшәгән идем. Үлгән чакта гына яшисем килә дип әйтә алмадым. Яшәргә дә, үләргә дә соң иде инде. Үләчәгемнән соң мине татар зиратына күмәргә теләмәүчеләр булган икән. Мин чуаш хатыны Василиса гына шул. Югыйсә бу татар авылында даным да, шөһрәтем дә бар иде бугай. Мине Василиса Павловна дип йөрттеләр. Миңа әбиләрнең, бабайларның, балаларның һәммәсенең Вәсилә апа дип дәшүләре, эндәшүләре үз иде. Мал докторы булсам да. Тик минем хакта ат докторы дип һич кем әйтмәгән. Бер заманны мине Кәримулла абый чакырткан. Урамыбыздан безнең өебезгә ике генә үткәч торалар. Аның үгез бозавы бар иде. Шуны пешәр чак җиткән. Эшемнән бушагач, авыл көтүе кайтканчы шуларга бардым. Кәримулла агай капка төпләренә тирә күршедәге тимерчеләрне, пенсиядәге укытучы, Госман абыйны, 5-6 иратны җыеп куйган. Әлеге малның аякларын тышаулап, бар көч белән җиргә ягып салырга дип инде. Килеп җиттем дә, җирдәге бауны алып, теге үгезне юмалы-юмалы аякларын урап алгач, бер генә тарттым. Мин кызу эшләргә күнеккән. Шуннан соң абзарга кертеп япкач, утлыктагы үләнне чымчынырга да керешкән. Мин өйгә кайтып киттем. Теге ирләр карап калды. Иртәгәсен аларның таң атканга хәтле мине сөйләп утырганнарын җиткерделәр. Әллә тагын белгәнемне, кулымнан килгәнемне генә эшләдем. Белгечлегемә укытканнарынча, өйрәткәннәренчә, күнеккәнемчә. Эшләргә гадәтләнеп була инде уланысы. Яшәргә дә, үләргә гадәтләнү генә юк бугай. Хәер, бөтен нәрсәгә өйрәтәләр, өйрәнәләр. Соңгы сулышыңны ничек сулыйсың гына әйтмиләр. Аны үзең генә аласың. Бусы беренче дә, соңгы тапкыр гына. Анаң кіндігіннән айрылгандагыча. Югыйсә, ана карныннан төшү, кіндік киселү, имшәктән айрылу, сизмәвең, белмәвең аркасында гына җип җиңел ул. Сизә, белә, аңлый торып, туган җиреңнән айралар икән, монысына түзәргә ярый. Иң газабы чит ят туфракта сине гүргә индерүләр икән. Әби белән бабайны, алар белән бергә буласы әтиемне өй түбәләре такта белән ябылган өчен Чуаш иленнән Себергә сөргәннәр. Әйтерсең лә ул сөрүчеләрнең табутлары, ләхетләре, баш казыклары такта булмаган. Ярый инде. Агач яручы ирем миңа ниятләнгән ләхет такталарында җиген-җиккә китереп эшләгән. Аның соңгы тапкыр ирнемә тидергәннән соң калган бер тамчы су да үтмәслек, сеңмәслек, кермәслек итеп. Шулайга күрә рәхмәтем йөзеннән ахыргы сулышымда мин «Ла илаһа иллаллаху Мухаммадар Расулуллах» дип калырга өлгердем. Югыйсә мине күрше урыс авылына илтеп җирләсеннәрмени? Ирем саф мөселман, кызым мөэминә, минем шукынганым, тәре тагып йөргәнем юк. Мин чуаш кызы. Безнең Себердәге авылга ни ширкәү, ни мәчет салдырмаганнар.
Кемдер Инҗил, кемдер Коръән яшерсә дә, барлыгын һәммәсе белә иде ансы. Баракта торган чагында ирле хатынлы Исмәгыйль абый белән Мария апа сәкесе астындагы сандыкта шул китаплар аслы-өсле тора иде. Безгә әле булсын, әле тегесен укыдылар. Исмәгыйль абый бөти тагып йөрде. Аны күмәргә алып киткәндә, Мария апа аңа үзенең алтын тәресен тагып җибәрде. Үзенә шул бөтине киеп калды. Укыдым инде, институтта аспирантурага калдырабыз дигән көннәрдә концертка барган идем. Шунда бер татар җегете үз гармонында уйнап, гел миңа карап кына җырлады. Өйләнештек. Аның Татариядәге әнисе вафат булгач, шунда кайтып төпләндек. Мин үлгән көнне ул авылдагы бер абзый мине мондагы зиратка җирләргә ярамый дип йөргән. Ә мин яшь кенә муллага ла илаһа иллаллаһу әйткән идем инде. Мин булып, мин дә яткан мин мөселман зираты очсыз, кырыйсыз булыр, Алла буйырса. Монда гүр кысан-кысанын, тик туфрак авыр түгел. Яшәгәндә күп иркен, үлгәч йолдызлар да җиңеләя дигәч, Вәсилә ак яулыгының уңышы белән иң соңгы тамчы күз яшен сөртеп алырга өлгерде. Әллә кайда ажаган уйнап алды. Тулган ай зәңгәрләгән зират астындагы тугайда карт бия әле генә үз карыннан төшкән колынын ялый башлады. Себер кар урманында табылган бер мәхбус бәйтнең алтын тәресе рухына Кадильяның төше төтене инде. Татари авылындагы агач йортының мич авызы каршында күрек элмәгеш кындырылмаган тальян гармон телләрендә Вәсиләнең ире буыннары каткан бармаклары белән ниндидер көй эзләп интегә иде. Янындагы агыткә ул «Кушыл Акбар» диде. Аның миннән соң бүтән бер нинди хатын кызны якын итмәслеген, соңгы тамчы суын ирнемә тидергәндә дә белә идем инде. Әйтмәдем генә. Ахыргы сүзне әйтмиләр. Үлгәннәрнең әйтми калдырганы тереләрнең төшләренә керә. Карашкылар. Зират кайыннарына кичкырын кара каргалар килеп кунган иде инде. Әсхаб үзләренең яшелчә бакчаларына карашкы ясап куйды. Авыл көтүе кайткан, сыер, бозавы, 2 яшьлек үгез, абзарга ябылган, сарык, бәрәннәр урнаштырылган, тавык чебеш үз урынында, үрдәк бәпкәләре тук, Акбар атлы эт тыныч кына ята. 2 мәче кайда йөри икән? Йөрсеннәр. Кызлары Хәдичә телевизор карыйдыр инде, ә уллары Гадинән мотоциклын төзәтте дә, кая барасын үзе чамалыйдыр тагын. Иртәгә аның соңгы имтиханы, 10-нчыны тәмамлый. Әсхаб шуларны уйлый да, уйламыйча да, былай гына бәрәңге белән карлыган арасындагы сажин аркылыйга, 8 сажин буйлыйга утыртылып хәстәрләнгән яшелчә бакчасын караштыра иде.
Бұлай тишеләсә әйбәт тишелгән, борнаган, яфрак җибәргән анысы. Тик иртәләрен түтәлләргә үз тавыкларыннан битәр күршерәге Гөлбахар тавыклары өстәп, кара каргалар төшеп актарынмасынга куркытыр өчен әнә нинди карашкы ясап куйды бит әле. Хайран, тамаша. Нәк үзе. Бу ни бу дигәнгә ул борылып та карамады. Ире инде Сәгыйть кайткан. Әсхаб юеш балчыклы кулын күлмәк итәгенә сөртеп куйган булды. Белеп инде, ире кайтканда кулын итәгенә ничек итеп сөртәсен чамалы ул. Редисканың җирдән калыккан кызыл өлеше сыман, кояшка янган сыйракларыннан тез югартын шалкандай ак тишен чак-чак кына күрсәткәндәй итеп, Сәгыйть үзенең солдат киемен элеп ясалган карашка гамлап, бу ни бу дип сорады. Син диде Әсхаб, күрәм, бу киемнең эшкә жарарлыгы да бар ишәле. Жарар сиңа бар. Эретеп жабыштырасың да жабыштырасың, утында иләк булып беткән иш инде. Бетсә соң, моңынчы ул тишекләрдән төшереп калдырган нәрсәм югы ишәле. Тишәргә сиңа бир инде анысы. Сәгыйть хатынының күлмәк изүендәге түрән шикелле күгәреп күренгән төшкә кырыңра карап куйды да, анысы ярый инде диде. Нәрсә анысы? Ни җитмәгән диде Әсхаб. Җитүе җитеп бара бугай инде анысы диде Сәгыйть. Әсхаб күлмәк итәген югарырак күтәреп кулын сөртте дә, "Таныдыңмы соң?" диде. "Нәрсәне?" дип сорады Сәгыйть. "Бу ни бу?" диде Миш. "Син," диде Әсхаб, "минем гвардия сержанты киемемнән башкасын тапмадыңмы ни?" "Шушы сәйбәт," диде Әсхаб. "Соң, син армиядан кайткач мин синнән куркканым." "Соң," дип кабатлады Сәгыйть. "Менә тирә хәзер тавыклар, каргалар курксын инде." "Курыксын," диде Сәгыйть. "Бәлки алар мине ни яратып кунакларлардыр." "Эй," диде Әсхаб. Сәгыйть түзмәде, су сипкечне мичкәгә чумылдырып алды да, шуннан сарымсак түтәлеп уйлата сиптереп узгач, кырыс төстә, "Аш пешкәнме?" дип сорады. Әсхаб тыныч, сабыр, ягымлы гына әйтеп, "Мунча да әзер инде" дип җавап бирде. Кичке тузан басылган, тулган ай калыккан, шымырт, чия, алмагачларның ботаклары төнгә каршы турайган иделәр. Сәгыйть соңгы тапкыр шикелле итеп, сигарет сура тарта яшелчә бакчасына чыгып басты, ялан аяклап. Ак күлмәк штанлы килеш, рәхәт иде, шымырт, канәфер чәчәге, инеш су исе килә. Абзардан тирән итеп сыер сулаган ишетелә. Кысыр җирдәге кыргыч ялектә битеп сандугач сайрый, тын. Мунчала күлендә бер-берсен бүлдерми генә бакалар сайраганын тыңламасаң. Әйбәт. Әнә карашкы да ап-ачык шәйләнә. Шәп. Солдат киемле карашкы. Аныкы. Торсын, яхшы. Шәлпрәйк түгел ич. Асылынып хәл әхвалсыз тормый, сак тора. Һәр вакыт әзер булып. Мунчала күленә салып казыклаган юкә кабыклары шикелле җибергә, аннан ары таралырга, сүтелергә дигәнмени? Бигрәк тә мунча кирип чыкканнан соң, әнә иш ай ничек тулган, тын. Улы Гадинәннең капка төбендәге мотоцикл сүнгәч, бигрәк тә. Еме ай дип уйлады ул. Ай ие дисенмени инде? Ул дәшми, эндәшми, тәгәри шунда. Май айы себеркесе белән изеп таптап, ах, диертә чапкачыннан соң, Әсхабның ләүкәдән әллә ишелеп төшүе, әллә күтәрелеп китүе шикелле. Сәгыйть сигаретын актык мәртәбә суырды да, анда-санда борнаган бәрәңгеләргә таба чиертеп җибәрде. Күрде, утлы төпчек тулган айга җиткән бер мәлне, күрде. Күршесе Вәдүтнең хатыны Гөлбахар да үзләренең яшелчә бакчаларына карашка куйган икән. Зәңгәр күлмәк кидертеп, Сәгыйтьнең солдат киемен көтеп тә киелмәгән, тузмаган, туздырылмаган крит ишин күлмәген. Тулган ай нуры шул күлмәктәге түгәрәк ак борчакларга үтәли төште дә, эреде дә бетте. Сәгыйтьнең кырыс кына саркып чыккан ике бөртек күз яшы сыман. Ул йокларга
Ай тәмам калыккан, шымыр, чия, канафир алмагачларның ботаклары кояш чыкканча хәтле шәлпрәйгән иде әле. Зират каеннарындагы кара каргалар әледән-әле бер-берсен бимазалаштыргалап йоклый да йоклый. Авылда бер араны сандугач та тынып торды. Шул чакта солдат киемле карашкы «Ни хәлләрең бар суң?» дип эндәште. Зәңгәр кирпишен күлмәкле карашкы «Менә җуып, үтүкләп чыгарганнар яле» диде. «Син һаман әвәлгечә икәнсең» диде солдат киемле карашкы. «Син дә шундый» диде зәңгәр күлмәкле карашкы. «Нинди? Мин сине өзелеп көткән, ә син кайткан көндәге шикелле. Нинди? Үпкәләмә инде». Ике карашкының бер-берсенә ниһаять якынаюын, кочаклашуын тулган айгына карап торды. Җир уянып килә иде инде. Айрылышканнар иде инде. Җәйге шелләдән соңгы эңгер-меңгер узып, караңгы төшкәч, бер хатын зират каршындагы өйнең бикләнмәгән капкасын ачып узды да, болдыр ишеге төбендә тукталып калды. Ул һәр вакыттагыча зәһәр итеп «Миргазиян!» диде. Шуны гына көткәндәй, өй ишегенең тупсалары шыгырдады да, бер ирнең йомшак тавышы ишетелде. «Әу, әу, синме, Зөләйха?» «Мин ием әле. Берәр хәл чыктым әллә?» «Юк. Балаларыбыз ни хәлдә?» «Яхшы. Суң?» «Ни, мунча жакканы ем». «Әйбәт булган. Кайт, кирип чык». «Мин чыктым инде». «Каян?» «Мунчадан». «Кемдә?» «Кемдә булсын, үземдә». «Яңгызыңмы?» «Яңгызыңмы дип, синең белән түгел ич инде». «Кем белән суң?» «Үзем». «Әйдә, кайт, аркаңны вармын». Удылар да инде. «Кем?» «Син түгел ич». «Кем?» «Әйтәм ич инде, син түгел инде». «Сабын мунчала?» «Шәп булды, шәп». «Шәшеңне җуарга кычыткан су бар имисең?» «Юк, ул моны белми әле». «Кем?» «Соң син түгел ич инде». «Кем суң?» «Белмисең әле». «Кемне, Миргазиян?» «Аны инде, кемне булсын тагын?» «Кемне?» «Жарар, ниттем инде. Беренчесенә баштан аяк жуындырып чыгардым, аңынчы шәпләп чабындырдым». «Мине шикеллемени?» «Сине шикелле шул, бүтәнчә нишлим суң?» «Әйбәт булдымы?» «Әлбәттә, әнә йоклап ята. Эреп, синең шикелле, исеңдәме?» «Исемдә». «Бар, өйгә кайт инде». «Кайтмыйнчы кая барыйм суң, ә син?» «Мин калыйм инде». «Ялгызыңмы?» «Нигә ялгызым булыйм ди әйттем ич. Әнә эреп йоклый, әнә тирә». «Кем, кем?» «Соң, син түгел шул инде, Зөләйха». «Эй!» «Яхшы, җәме, бар, өйгә кайт, балалар көтәдер». «Алар сине көтә». «Ярар, көтмә инде, булды, бетте, җәме». Шул чакны өйдән берәүнең «Миргазиян» дигәне бу хатын белән ирнең арасын төнге ярканатта ярып узды. «Әнә тирә, бәшә» диде Миргазиян.
Шуннан соң Зөләйха айлы төнне сагайтып, каршысына үреп чыккан этләргә һич нинди илтифат итмәстән, өенә кайтып керде дә, яккан мунчасына кереп, баштан аяк юынды. Кайын себеркесе белән бетенгәнче чабынмакчы иде дә, мунчасының пары сүрелгән икән шул инде. Шүмеш белән селтәп торып су җилпсә дә, мунча ташлары әллә пыш, әллә сез дигән шикелле генә чыжылдады. Кайын себеркесенең уртасына кушып бәйләнгән зәңгәр мәтрүшкәләрдән аның Миргазыяны исе килә иде шикелле. Эй, дип Зөләйха шул ис белән әллә наз тансыклаган имчәкләрен уды, әллә шунда мунчаның бәләкәй тәрәзәсеннән ургып кергән тулган айның сары йөзен юды. Шунда аның Миргазыяны булсамы, Зөләйха алым жәл түгел сиңа, гөлем жәл түгел сиңа димәс идеме дә, Миргазыяны әллә ниләр бирер идем, ах дигән сүзләреңә дип әйтмәс идеме? Зөләйха бу мәлдә зират турысындагы үй булдырының биек ишеге төбендә тәмәке тартып утырган иргә үй түреннән берәүнең нитмә инде кил, ят дигәненә Миргазыянның мин нитәм әле, монда гына жатып торыйм булмаса дигәнен каян ишетсен соң? Ерак ич, дүрт үй аркылы, яшәү белән зират арасы, аяк арасы гына түгел. Сез язучы Әхәт Гафар хикәяләрен тыңладыгыз. Аларны Татарстанның халык артисты Илдус Әхмәтҗан укыды. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйлаҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет.